Рамазан айы рухи матурлык, жаннарга яктылык биргән кебек, милли күлмәкләребез дә безне нурлырак итә. Әби-бабаларыбыздан калган мирас буыннан буынга тапшырыла, ә гасырлар аша сакланып калган үрнәкләр коллекционерлар өчен чын хәзинәгә әверелә. Бер караганда яхшы таныш булган калфакның да нинди генә төре юк икән бит. Коллекцияләр җыючы Гөлшат ханым Нагайбәкова үзенең җыентыкларында булган борынгы һәм реконструкцияләнгән калфаклар белән таныштырып, серләрен ачып китер. Сәхифә Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырылды. Калфак татар хатын-кызының таҗы дип әйтәләр. Ул бизәнү әйбердә, күңел байлыгын, кул эшенә булган осталыкны, зәвыкны сыйдырган сәнгать җәүһәре. Калфак турында инде 18-нче гасырларда беренче язылышлар очратырга була. Һәм инде калфакның берничә варианты булган. Беренче варианты ул кызлар киеп йөри торган ак калфак булган. Калфакларны кызлар гына кигән баштан. Аның нигезендә гади генә ак калпак булган. Аның ул калпак турында Николай Иосифович Воробьев та язган, Карл Фукс та язган. Шушындай формадагы ул озын булган, 1,70-80 сантиметрлы. Шундай нечкә ак җипләрдән бәйләнгән, очында чук булган. Һәм инде башка бүкләнеп шулай матур итеп килгәннәр. Калфакның төп бизәге ука чәчәк дип аталган һәм ул маңгай бәйләүче булган. Менә монда бар сүз чәчәк, бар чәчәк. Чәчәк ул инде үсемлек була. Әмнә а хәрефе аша язсан чәчәк. Ул инде чук дигән сүз була. Ука чәчәк ул менә шундый аерым чуклар дип алтын позумент лентага ука ул алтын яки көмеш лента дигән сүз. Именно шул чәчәк а хәрефе аша ул инде менә ука чәчәк дип атала. Һәм инде аны башка халыкларда да очратырга була. Урысларда да булган, удмуртларда да булган. Хәзерге вакытта крәшеннәрдә һаман сакланып калган ул. Аны яшь кызлар кияүгә чыкканчы кигәннәр. Кыз баланы кияүгә әзерлиләр, бирнә әзерлиләр. Аның әнисе үзенең калфагын бирә торган булган. Ул аны үзе белән кияүгә чыкканда ала торган булган. Ул яхшы хәлдә икән бу гаилә. Хатын-кызның калфаклары күбрәк булган инде гади хатын-кызга караганда. Ул аны кешелеккә, урамга, мәсәлән, кунакка кияргә аерым бер калфак булган. Маддиле кешеләр инде, мадди яктан яхшы. Өйдә үзенең яраткан ире каршында ул бер аерым калфак кигән. Хәзер бит инде менә күлмәкләргә килештереп кию бар, име? Элек тә шулай булган микән? Төсләрне сайлаганнармы, белмисезме бу турыда? Төсләр сайлаганнар. Күлмәкләр күбесенчә беләсезме? Менә яшьләрнең күлмәкләре, мәсәлән, яшь кызларның күлмәкләре, алар ачык төстә һәм үсемлек рәсемнәре алар бик вак булган. Инде олы апайларның күлмәкләре, олы хатын-кызларның аларның шундый зур олы рәсемнәр төшкән булган. Һәм калфакта аның төсенә туры килергә тиеш булган. Бара-тора ак калфак үзгәрә башлаган. Аның урынына трикотаж калфаклар килгән. Аларны инде машина белән бәйләгәннәр. Алар бик нечкә ефәк җиптән ясалганнар. Һәм инде аларны бик бай иттереп
төрле шуклар белән. Менә шундый ул ука чәчәк белән һәм ефәкле шигелгән төрле чәчәкләр белән. Аннары сәйлән, тимер чыбык шундый канитель формасында ясалган әйберләр белән бик бизәгәннәр. Һәм инде ул трикотаж калфаклар шулай ук 70 сантиметр озынлыгында булганнар. Аннары аларның сызлары булган, шундый кара, шундый зәңгәр төстәге, алар сызмалы трикотаж калфаклар булганнар. Калфакларны ханымнар туташларына кигәнме, әллә инде бәләкәй балаларда киеп йөргәнме, бәләкәй кызларда? Калфакларны бәләкәй кызларга алар инде утыра алган чактан ук кидергәннәр. 7-8 айлык балаларны киеп куйганнар. Инде беразна чәчләре үскәч, 1 яшь ярым, 2 яшьлек кызларга бөтенесенә кидергәннәр. Җә калфак, җә кәтәҗи матур иттереп, ул инде теге инҗиләр белән, сәйләннәр белән бизәлгән. Шундый калфаклар кыз балаларының башларына кидерткәннәр. Безнең йөзебезне, безнең башыбызны бик матур милли калфаклар бизи. Күп кенә кеше бәхәскә керә, чөнки бу бүгенге көнгә туры килми торган татар хатын-кызының бизәнү әйбер дип әйтә. Менә сездән белгеч буларак сорыйсыбыз килә, бу чыннан да шулай микән? Тарих белән нинди бәйләнеш монда? Бу безнең башыбыздагы калфаклар, алар хәзерге заман калфакларына туры килә дип ул дөрүслек булмас, чөнки алар борынгы калфаклар, элекеге борынгы хатын-кызлар, татар хатын-кызлары шул калфакларны киеп йөргәннәр. Алар тәкъия калфаклар дип атала. Алар шәл астыннан килә торган булганнар. Чәчләрне каплап йөрер өчен туры иттереп башның туры өлешенә кия торган булганнар татар хатын-кызлары. Бу инде тормышта булган хатын-кызга да яраган һәм шулык туташларга да ничек? Икесендә дә. Кияүгә чыкмаган булса да ярый ул, кияүгә чыкканнарда кигән булган. Менә бу калфак Нырлат районыннан килгән. Бу калфак бер бай кешенең 4нче хатынының калфагы булган. Аның 4 хатыны булган. Ул байны атып үтергәннәр инде кызыл власти килгәч. Хатыннары бөтенесе бергә бер бәләкәй коммуна булып яшәгәннәр гомер буе. 4 хатын да бер-берсенә булышып, балаларын үстерешеп, бергә хуҗалыкларын алып барып, шулай яшәгәннәр. Калфакны дөрес иттереп киерә дә кирәк бит әле. Аны уң якка бүкләп кигәннәр. Бу инде менә бу мөгез калфак, яисә бияләй калфак, йомшак калфакларны. Ишына бер ыргак булган инде аның, шул ыргак белән чәчкә каптырып куйганнар. Аның сыры нәрсәдә? Аның сыры бар. Коръән буенча безнең уң җилкәбездә фәрештә утыра. Ул безнең бөтен күркәм эшләребезне язып бара. Шуңа күрә калфак фәрештә алдына үзенең башын ия.
без Гөлшат ханым Нагайбәкованың шәхси коллекциясына сакланган кайбер әйберләр белән таныштык һәм аларның хәтта серләрен ача алдык. Ә сезнең әби-бабалардан калган ядкәрләр нинди серләр саклый икән? Серле хәзинә сәхифәсендә халкыбызның борынгы милли бизәнү әйберләре белән таныштыруны дәвам итәрбез.